Ничек яшәсәк тә, гомер уза. Һәр кемгә дә бары бер теләк. Хәзер инде безгә җир өстендә бары саулык кына бик кирәк. Канәгатьлек, шатлык белән генә узсак иде калган гомерне. Кемгә күпме тиеш, бер кем белми, һәр көне бит аның кадерле. Көнләшмичә, күпкә өмет итми, яңа таңга яшик шатланып. Теге дөньяларга бер кем дә бит алтын атка китми атланып. Байлык, бала бар да җирдә кала, ә без әле бүген үзебез һәр сәгатькә шөкер итә җиргә басып атлап йөрибез. Бирсен Ходай, иман нуры бирсен, гомер бит ул бары бер мизгел. Игътибарлы булсын таныш белеш, картлык күңелләре бик сизгер. Балаларга күңел йөге булмыйк, җәмгыять тә бездән армасын. Саф күңелләр белән ак дугада булыйк, бездән җирдә кара калмасын.